Пушкин урамындагы туй агачларын саклау өчен төрле ысуллар кулланыла. Районның яшелләндерү һәм төзекләндерү унитар предприятиесе кызлары бу көннәрдә комыштан эшләнгән мата белән туй агачларын төрә башлады. 3-нче ел инде каплыйбыз. Бу эшләнә кояштан саклар өчен. Теге кайбер кеше әйтә, нигә хәзер каплыйсыз дип. Җылыдан капламыйбыз, кояштан саклыйбыз. Беренче елларны бик нык яндылар, ә менә шушы маты белән укрывать итә яба башлагачтан янмый башладылар, яшел булып чыгалар июньгә. Без аны узак тотабыз, майларда апрель азагы май башында алабыз. Агачларны төрү каплау өчен кибетләрдә әзер материал сатылса да, кызлар шималны үзләре әзерләргә булганнар. Табигый материал ни дисәң дә ышанычлырак шул. Предприятие кызлары камышны да үзләре җыйган, үзләре үк үреп тә куйган. Камышларны ак буена барып, су кырыеннан кисеп алып кайтабыз, аларны җыябыз, аларны җыеп үйәбез дә, потом без аны үрәбез. Шушы үргән камышларны шушында центрга алып килеп, шушы туяларны каплыйбыз. Туяларны ни өчен каплыйбыз? Алар потому что яз көне кояш чыккачтан саргаймаска каплыйбыз. Туй агачларын тәрбияләү шактый көч сораучы хезмәт. Мөслимебезне ямьләп утырган туй агачларына табигатыбыз да каты бәрелмәсен иде. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе.